Галәмнәрне юктан бар итүче, барчаларга тәрбия бирүче бер Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмд вә сәнәләребез, мактау, олуглауларыбыз булсын. Һәм дә Аның Расүленә, пәйгамбәренә, сөекле Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка маабуд билхак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек. Шәһадәт китердек, Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, хөрмәтле җәмәгать, ошбу мөбарәк җомга көненә сезне котлыйм. Инде ошбу мөбарәк җомгага килгән мөэмин мөселман кардәшләрем, түбәтәйләрен киеп, тәһарәтләнеп, госелланып, Без шул әйберне белергә тиешбез, бу мөбарәк ай, Рамазан ае, бу айда догаларыбыз кабул була, гөнаһларыбызны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә гафу итә. Һәм дә инде бүгенге вәгазебезнең дә темасы, ул да булса, тәүбә кылу һәм Рамазан аендагы тәүбәнең фазыйләтләре турында. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръән Кәримендә бик күп мәртәбә тәүбә турында әйтә. Һәм дә бик күп мәртәбә Аллаһ Тәгалә, Мин тәүбә кылучыларның тәүбәләрен кабул итәм, дип әйтә. Ягъни беркайчан да әйтелми анда, тәүбәләрне кабул итмим, дип. Әмма дә ләкин тәүбәнең дә шартлары бар. Бөтен нәрсәнең шартлары бар. Намазның шарты бар, уразаның шарты бар. Зәкятнең дә шарты бар, хаҗның да шарты бар. Хәтта машинада йөрисегез килә икән, аның да шарты бар. Шулай бит? Правасы кирәк, страховкасы кирәк, бусы кирәк, тегесе кирәк. Бер яктан кирәк әйбер дә түгел. Нишлисең аның белән, әйе бит? Әмма дә ләкин ул кирәк. Булмаса, штрафовать итәләр. Монда да шулай ук шундый ук принцип белән барабыз һәм дә инде менә тәүбәнең шартлары нинди соң? Иң беренчедән инде мин сезгә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръән Кәрименнән берничә аятьне әйтәсем килә, укыйсым килә һәм дә аларның мәгънәләрен әйтәсем килә. Иң беренчедән, иң матур аятьләрнең берсе, аларның күп хәзрәтләр, күп остазларыбыз бу аятьне укыйлар һәм дә инде без бу аятьне укып, инде без тагын да җанланып китәргә, рухланып китәргә тиешбез. Ул да булса, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Сари'у иля мәгъфиратин мин Раббикум. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Ашыгыгыз Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтенә, ягъни ашыгыгыз тәүбә итәргә, ашыгыгыз тәүбәләр кылырга, ашыгыгыз гөнаһларыгыздан кайтырга, дип Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә. Сари'у, тизрәк, ягъни инде гөнаһның Тәүбәнең шарты булып тора, нәрсә ул? Гөнаһ эшләгәннән соң тизрәк тәүбә кылу. Әйтелә ки, хәдис шәрифләрдә һәм китапларда язылган риваятьләрдә киленә, безнең бит инде язучы фәрештәләребез бар, бер якта, икенче якта, уң якта һәм сул якта, алар язып баралар гөнаһларыбызны һәм савапларыбызны, изгелекләребезне язып баралар. Әйтелә, савап кеше савап изге эш эшләсә, Фәрештә инде шул ук вакыт язып куя. Тиз-тиз язып куя, тиз-тиз! Пока не передумал. Әйе бит. Һәм дә инде гөнаһлы эш булса, ул да булса, ул фәрештә көтә икән. Бер риваятьтә китерелә өч сәгать дип, бер риваятьтә китерелә җиде сәгать. Кеше гөнаһ эшләгәннән соң, фәрештә язмый, җиде сәгать көтеп тора. Җиде сәгать ник, ни сәбәпле, инде бу кеше бәлкем тәүбә кылыр дип. Шулай бит? Мәсәлән, барыгыз да мәктәптә укыган, әгәр дә дневникка икелене куйсаң, аны бетереп була. Но куйдырмасаң яхшырак. Шулай бит? Куйдырдың икән, дүртле белән, бишле белән анда каплыйлар. Шулай бит, журналлар каплыйлар, хәзер журналлар юк инде, әлбәттә. Әмма дә ләкин, әгәр дә гомумән куйдырмасаң, дневник матур торып тора, кайтып әнигә, әтигә күрсәтеп була. Әгәр дә куйдырсаң икелене, аннары соң үзең теге бетерсәң ул әйбер икелене, күренә. Шулай бит, менә шулай гөнаһларыбызда Безнең гөнаһларыбыз күренә. Эшләдек икән, тизрәк бетерергә кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Сари'у иля мәгъфиратин мин Раббикум. Тизрәк тәүбә итәргә ашыгыгыз. Аллаһ Тәгаләнең мәгъфиренә, мәгъфирәтенә ашыгыгыз. Икенче аять кәримә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Нәбби, нәбби гыйбади әннәни әнәл гафурур рахим. Инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең Гафур һәм Ар-Рахим дигән исемнәре бар. Әл-Гафур һәм Ар-Рахим нәрсәне аңлата? Ягъни гөнаһларны гафу итүче, ягъни гафу итә. Һәм Ар-Рахим, мәрхәмәтле, шәфкатьле. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Һәм дә без гөнаһ эшләгәннән соң, һәм дә тәүбә иткән вакытта, гөнаһсыз булсын, тәүбә иткән вакытта да безнең башыбызда, уебызда шундый бер шарт булырга тиеш, ул шарт булып тора, уебызда нинди шарт? То, что без беләбез, Аллаһ Тәгалә бу гөнаһыбызны, әгәр дә ихлас иттереп сорасак, Аллаһ Тәгалә гафу итә дип. Әйе бит, рөхсәт ителми, хөрмәтле җәмәгать, шундый кешеләр булган, һәм дә әле дә шундый кешеләр бар. Алар әйткәннәр, теләсәң гафу ит, теләсәң гафу итмә, дип. Әйт, кайбер кешеләр шундый гөнаһ эшлиләр, гөнаһ эшләрне. Алар Аллаһ Тәгаләгә условие куялар. Я Раббым, теләсәң гафу итерсең, теләмәсәң гафу, теләмәсәң гафу да итмәсәң дә була. Ягъни алай әйтергә ярамый. Бу менә бу шарт булып тора. Без белергә тиешбез, тәүбә кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә бу тәүбәне кабул итәчәк. Ихлас күңелдән без буга инансак, ышансак, Аллаһ Тәгалә гафу итәр. Әгәр дә уйласак, гафу итмәс инде, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә Ар-Рахим, Аллаһ Тәгалә Гафур. Шулай икенче аятьтә Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Кул я ибад, Кул я ибадиялләзина асрафу аля анфусихим ла такнату мин рахматиллаһ, инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа, иннәһу һуәл гафурур рахим. Монда да шулай ук аятьнең ахырында Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә дөреслектә Ул Әл-Гафур һәм Ар-Рахим. Шуңа күрә без дога кылган вакытта дога кылырга алабыз, Я Раббым Аллаһым, Синең исемең Әл-Гафур, Синең исемең Әр-Рахим, минем гөнаһларымны гафу ит, шул исемнәреңнең хагына, ди. Инде Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Әйт, әй Мухәммәд, өммәтеңә, мөселманнарга әйт, шул колларыма, кайсылары үзләренә зыян салалар. Үзләренә зыян салалар. Әйе бит, без гөнаһ эшләгән вакытта кемгәдер зыян салмыйбыз, без үзебезгә зыян салабыз. Шулай бит инде? Әгәр дә харам әйбер ашасак, харам әйбергә карасак, харам әйбергә барсак, харам әйберне тотсак, рөхсәт итмәгән вакытта укысак, әйе бит, без ул вакытта гөнаһ эшләгән булабыз. Һәм дә Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, Әйт шул колларыма. Аллаһ Тәгалә әйтми, теге, менә без инде күргәнебез бар, киноларда да, өйләрдә дә анда әйтелә Раб дип. Раб. Монда әйтә, менә йомшак, минем колларыма. Минем колларыма дип әйтә Аллаһ Субхану ва Тәгалә, кайсылары үзләренә золым кылалар, Ла такнату мин рахматиллаһ. Аллаһ Тәгаләнең Рәхмәтендән беркайчан да өметегезне өзмәгез, дип әйтә. Ягъни, шарт булып тора, өмет өзмәдек икән, Аллаһ та тәүбәне кабул итә. Өметебезне өздек икән, кабул итми. Менә шарт, өметне өзергә ярамый. Өметсез бер шайтан гына. Шуңа күрә без, мөселманнар буларак, бу аятьне гел укырга тиешбез һәм дә укыган вакытта уйларга тиешбез. Беркайчан да өметне өзергә ярамый, Лә такнату мин рахмәтилләһ, инналлаһа ягъфируз-зунуба җәмиа. Аллаһ Тәгалә булган гөнаһларыбызны барысын да гафу итә дип әйтелә. Барысын да. Инде китерелә кодси хәдистә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Пәйгамбәребездән китерелә. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Кеше, ди, адәм баласы, бәндә, көннәрен вә төннәрен гөнаһ эшли, золым кыла, һәм дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Мин, ди, арымыйм көннәрен вә төннәрен сезнең тәүбәләрегезне гафу, тәүбәләрегезне кабул итеп, гафу итәргә. Һәм дә без карамасак та, нинди вакытта, иртә беләнме, кич беләнме, төнләме яки көндезме, без инде гөнаһыбыз булса, тәүбә итәргә тиешбез. Инде беләбез, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм 100 мәртәбә көненә, әздән дә 100 мәртәбә тәүбә кылган. 100 мәртәбә көненә. Икенче аять кәримәдә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Иннә раббәкә васи'ул мәгъфирә. Дөреслектә, синең Раббың Васиул мәгъфирә. Аның мәгъфирәте киң, тулмый. Менә бар бит, безнең бу дөньяда тутырып була бөтен әйберне. Шулай бит? Йөрәктән башлап. Йөрәкне тутырып булмый. Калебебезне тутырып булмый. Башка әйберне, йортларны тутыра алабыз, балаларны тутыра алабыз, ризык белән тутыра алабыз, машиналар тутыра алабыз, туябыз. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтен тутыра алмыйбыз. Күпме генә күп гөнаһлар эшләсәк тә, Аллаһ Тәгалә ул гөнаһларыбызны гафу итә, әгәр дә без кайтсак, тәүбә итсәк. Ягъни тәүбә дигән сүз, кайту дигән сүз. Икенче әйбер, хөрмәтле җәмәгать, менә без ник гөнаһлар эшлибез, шуны белергә кирәкбез. Һәм дә инде шул гөнаһларга каршы инде без шартларын табарга тиеш, тәүбәнең шартларын. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтә, Әш-шәйтану яидукумул факра вә яэмурукум бил-фахша, валлаһу яидукум мәгъфиратан минһу вә фадла, валлаһу васиун алим. Ягъни, шайтан безне чакыра нәрсәгә? Безне нәрсә вәгъдә итә шайтан? Нәрсә бирә ала безгә шайтан? Шайтан безгә бирә фахишәтлек, Шайтан безгә бирә фәкыйрьлек. Әйе бит? Ничек фәкыйрь? Әйтәсез, ничек фәкыйрь яшәп була, шайтан ничек фәкыйрь ясый инде дип. Бик җиңел. Мәсәлән, кеше харам уеннарга кереп китә. Азартный играларга, шулай бит? Бар хәтта Казан буенча барасың, яулыклы әбиләр, теге лохотрон машиналары бар иде бит. Яулыклы әбиләр биш тәңкә, биш тәңкә, биш тәңкә, биш тәңкә салалар шуңарга. Инде бу әйберне, шайтан бу әйберне бар иде акчасы, пенсиясе бар иде, юк булды. Инде, хөрмәтле җәмәгать, бу барысы да нәрсәгә әйтә? Инде шайтан бу фәкыйрьлеккә өнди, фахишәтлеккә өнди. Җылытып җибәрде, хатыннарыбыз, кызларыбыз чишенә башлады. Инде бу барысына шайтан өнди бу әйбергә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә нәрсәгә өнди? Аллаһ Тәгалә тәүбәгә өнди. Кайтырга бу эштән. Бу эштән кайтырга тиешбез. Ягъни һәм мәгъфирәтенә өнди. Дөреслектә Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләре күп. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Әл-Гафур һәм Әр-Рахим. Һәм дә Әл-Һади, Ул туры юлдан алып бара һәм дә булган гөнаһларыбызны гафу итә, әгәр дә тәүбә итсәк. Тәүбәнең шартлары өчәү дип әйтелә, ягъни өчкә җыелганнар. Беренчесе, иң беренче шарты, хөрмәтле җәмәгать, ул, ул тәүбәне, ягъни ул эшне, ул гөнаһны чын күңелдән яратмау. Әгәр дә без бу эшне яратмыйбыз икән, яратмадык, сөймибез, ул вакытта беренче шарты үтәлгән була. Икенче шарты, сүз бирү, бу гөнаһка беркайчан да әйләнеп кайтмыйм дигән сүзне бирү. Ягъни гөнаһ эшләдек, сүз бирергә ти, әгәр тәүбәнең кабул булуын теләсәгез, сүз бирергә тиешбез, мин беркайчан да бу эшне эшләмим дип әйтергә. Һәм дә Коръән Кәрим, һәм дә инде китерелә риваятьләрдә әйтелә, әгәр дә кеше сүз бирмәде икән, мәсәлән, кеше сүз бирмәде бу гөнаһка кире кайтырга дип, һәм кайт кайтмыйм дип, шуннан соң әйтелә, әгәр дә гөнаһ эшләсә, шул ук бер төрле гөнаһны эшләсә инде, булган, аңарга кадәр булган гөнаһлары кире кайтыр дип әйтелә. Мәсәлән, кеше 100, 100 тапкыр бер төрле гөнаһны эшләгән. Мәсәлән, 100 тапкыр урлаган. Шулай бит? Тәүбә итә, тәүбә итә, тәүбә итә, әмма дә ләкин кире, кире урламам дип сүз бирми, ант итми. Әй бит, менә булган, артында булган 100 тапкыр урлаганнары, гөнаһлары кире кайта. Уйлап карагыз, янә шуңа күрә без гөнаһ эшләгәннән соң, Алла сакласын, без инде тәүбә иткәннән соң әйтергә тиешбез, гайре бу әйбергә кире әйләнеп кайтмыйм дигән. Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, инде без бу әйләнеп кайтмаганнан соң, инде без бу гөнаһтан, шарты булып тора, тәүбәнең шарты, бу гөнаһтан ерак тору. Әгәр дә якын йөресәк, әйе бит, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Вә лә тәкърабу зина. Ягъни зинага якын да бармагыз дип әйтелә. Әгәр дә без якын-якын йөресәк, кереп китәргә булдыра алабыз. Заносит. Машина йөртәсез бит. Якын барсак, сугыла. Һәм дә шулай ук бу әйбердә дә, хөрмәтле җәмәгать, якын барабыз икән, сугылырга булдыра алабыз, кереп китәргә булдыра алабыз, ялгышлык кылырга булдыра алабыз. Шайтан бит бар, нәфсебез бар, үзебез телибез, Әл-ләввамату биссу, ягъни безнең нәфсебез бу әйберне тели, нәфсебез тели. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә тәүбәләр кылырга насыйп иләсен һәм дә бу мөбарәк аенда, Рамазан аенда тагын да күбрәк тәүбәләр кылырга һәм дә бу гөнаһ эшләрне эшләмәскә безгә насыйп иләсен һәм дә инде Аллаһ Тәгалә кушканнарны эшләп, Аллаһ Тәгалә тыйганнарын тыелып яшәргә насыйп иләсен. Аять кәримәдә әйтелә, хөрмәтле җәмәгать. Соңгы аять кәримә һәм дә шулай итеп тәмамларбыз. Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, Фәгъләм әннәһу ла илаһә илляллаһ. Ягъни, менә нинди чират белән без тәүбә итәбез. Аллаһ Тәгалә үзе күрсәтеп бирә Коръән Кәримендә. Иң беренчедән, инде без күңелебез белән Лә илаһә илляллаһны кабул итәргә тиешбез. Ягъни, мәсәлән, тәүбәгә утырдык, кабатлыйбыз, Лә илаһә илляллаһ, фәгъләм әннәһу лә илаһә илляллаһ. Аннары соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Вәстәгъфир ли зәмбик. Истигъфар кыл. Ягъни, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Ягъни, башта без иманыбызны яңартабыз, иманыбызны камилләштерәбез. Әй бит, иман бит ул камилләнә. Шулай бит? Кайвакыт кичә боларга булдыра болай, кайвакыт болай. Әмма дә ләкин без яңартып торырга тиеш иманыбызны. Тәһарәттән соң тәһарәткә кадәр. Һәм дә вәстәгъфир ли зәмбик, дип әйтә Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Ягъни, истигъфар кыл. Истигъфар кыл, тәүбә ит. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Һәм дә инде кичәге ифтарда әйткәнебезчә кебек, шул доганы кабатларга тиеш бу Рамазан аенда, Аллаһуммә иннәкә афувун кәримун тухиббул афва фа'фу анна. Аллаһуммә иннәкә афувун кәримун тухиббул афва фа'фу анна. Аллаһуммә иннәкә афувун кәримун тухиббул афва фа'фу анна. Я Раббым Аллаһым, Син мине бар иттең, юктан. Мине Синең гафу итә торган исемең бар, Әл-Гафур. Шулай бит? Бу исемең Әл-Гафур, ягъни гафу итә дигәнне аңлата. Һәм дә инде минем гөнаһларым күп, гөнаһларымны гафу ит. Һәм дә Син гөнаһларны гафу итергә яратасың. Инде, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтендә, Аллаһның рәхмәтенә булырга барча да насыйп иләсен. وأقول قول هذا واستغفر الله غفر لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين حاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء.